Assalamu alaikum cemaat. Teatr яктылыкка нурга илтәдиләр. Юклайынды Уфа Нур театрына түгел, Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театрына Аллага шөкер әйтеп бетердем. Чөнки алар бүген Казанга бер көнлек гастроль белән килделәр. Ә без соңга калдык. Ләкин хәзер менә шунда барырга җыенабыз. Киттек әйдә, безнең арттан. Җәмәгать, сез инде әлеге спектакльнең төп каһарманнары, шулай бит инде. Әлеге спектакльнең девизы Бердәмлекле көч. Без булдырабыз. Минзәлләр Актанышка якын булгач, шулай инде без булдырабыз. Бергә булыйк, аерым торыйк. Яшьләр һәрвакыт бергә. Минзәлә театры алга. Гаилә. Без Хамида һәм аерылышырга ярамый. башланамы? Уңышлар җәмәгать сезгә. Афәрин. Моның булганы юк ие. Без сәхнә артына керәбез. Әйдәгез. Мондагы реквизитларны карагыз сез. Яшь чаклар искә төшеп китә. Монда кергәчтә. Җәмәгать, монда теләсә кем эләгә алмый. Бу театрның, Камал театрының катакомбалары, лабиринты. Гади кеше керсә монда адашачак. Менә Минзәлләр килде, адашмады, бер дә адашмады. Безнең үзебезнең махсус экспертыбыз бар инде, үзегез беләсез, Минзәлләрнең уйнаулары ничегрәк? Шәхсән минем үземә бик ошады. Менә аларга инде хәзер оешкандарына 85 ел булган. Безнекеләргә бит инде 116 ел. Менә алар әле 116 елга җиткәндә безнекеләр хәтлек остарып җитәрләр дип уйлыйм мин. Шуннан да 116да сез Камаллар кебек бәрәчәксез. Әле куып җитәрләр безне. Миңа ошады инде яшьләрнең ниләре. Монда күп фикерләр, менә ничек дип үзем шәхсән инде яшьләргә бик үрнәк. Карасалар яшьләргә менә. Бу безнең яшьләр театры җәмәгать. Яшьләр что ярыймы? Ул да үзе фикерен әйтә. Ничегрәк? Минзәлләр. Бик әйбәт. Карыйсың да. Так, мин моннан тагы да яхшырак уйнаячакмын. Бармы андый? Юк, андый әйбер юк. Минем монда курсташым уйный, шуңа күрә мин бик шатланып утырам курсташым өчен. Әлеге спектакльне язганда авыр булдымы менә сезгә менә беренче инде бу сорау. Музыка буенча, сүзләр буенча. Бу бит инде дөресен генә әйткәндә моңсу комедия, ләкин менә хәзер беренче пәрдәне карап бетердем дә авыррак сыман тоела менә. Язарга авыр булмады, чөнки Илгиз белән һәм Резидә белән бу инде беренче эшебез түгел. Без инде күп спектакльләр чыгардык. Һәм әйтергә кирәк, мин бу спектакльне менә бүген дә үзем беренче тапкыр тулысынча карыйм. Чөнки аны Минзәләдә куйдылар, мин музыкамны гына язып җибәрдем һәм менә шундый премьера барлыкка килде. Сезгә ничегрәк булды? Мин гомумән әзер сүзләр бирдем. Илгиз пьеса язганнан соң туры килә торган шундый әзер текстлар шуңа күрә, мин пьеса язылганын, ничек язылганын күрдем. Шул процессына һәм ничектер минемчә бу аның кадәр моңсу түгел, җиңел комедия. Илгиз аны каян таянып алды ул ни материалларны? Менә мәсәлән пандемия вакытында бик күп аерыла дигәннәре шуннанмы? Юктыр инде. Минемчә бөтен нәрсә тормыштан. Без ни шулай шаяртып әйтәбез инде. Бик зур рәхмәт. Минзәләләрне мин элегелектән яратам, чөнки безнең авылда менә Сабада әле яшәгәндә, мин әле ул вакытта бәләкәй, шунда ой Минзәлә килә дип алдан билетларны алып, мәш килеп без аулагыйда балалар каладыр. Шуннан бирле яратам мин. Безгә аулагый калдыра торган Минзәлә театры бит ул. Әти-әниләр китәләр театрга, без өйдә кытырадырык. Менә бармы чагыштыру Камал театры белән Минзәлләрне? Юк, бер-берсен чагыштырырга ярамый да. Кирәкми. Камал театрында шуңа күрә бит һәрбер артистның чыгыш ясыйсы килә. Һәрбер артистның концерт куясы килә. Җырчының концертын шушында үткәрәсе килә. Бу менә әйтәм бит теге икенче төрле атмосфера. Бу үзен чыннан да теге көч бирә. Син дөрес әйтәсең, көч бирә торган сәхнә. Моның булуы мөмкин түгел. Актерлар кебек әйтим әле мин дә. Карагыз ничек безне зурладылар, ничек бүләк. Без монда репортаж төшерергә дип килгән икән, безне монда бүләк белән каршы алдылар. Шуның айдан Илнур Зафаров сезгә беренче сорау. Нәрсәгә чыгарга булдыгыз шулай менә? Бер көнлек гастрольгә генә. Ул дөресен генә әйткәндә бер көнлек түгел. Без инде 21 елның ноябрендә килергә тиеш идек. Анда ширның күләме күбәйде дә, артистларыбыз да ширләре без инде апрель аена күчерергә булдык. Былтыр ник былтыр? Чөнки былтыр инде без 85 еллык юбилейны билгеләп үттек. Һәм инде шушы юбилей кысаларында без күптән түгел генә Мәскәүгә бардык, Чаллы, Түбәнкама, Әлмәт, Ярославль хәтле бардык шушы әсәр белән. Һәм иртәгәрәк чыгып китәбез Әтнә, Теләче, Мамадыш, Кукмара шул якларга. Каршы алдылар теге шәһәрләр. Теге шәһәрләрдә анда инде халык, милләт сусаган татар спектакльләренә, татар теленә, анда зал тулы. Без бик сөенеп, шатланып йөрибез.
Бүгінгі күнде барыбір жеңіл болмаса да, халық ширден қорықты, қорқа хаманда. Ләкин заллар толы, менә бүгінде Аллаға шүкір Камалда. Жәмәғат, менә ул театрыбызның легендар бір мәйданчыгы, сәхнә артындағы бір мәйданчыгы. Менә монда безнең артистлар кайчандыр хәзер дә уйныйлар инде. Монда безнең нинди артистлар, Шәүкәт абый Бектимировлар, Хидият Султановлар, Ирек абый Бахмановлар, кем генә уйнамады монда, кем генә утырмады менә бу креслоларда. Күзгегә, әлеге күзгегә кем генә карамады үзен моторлап. Төп сәхнәгә чыктылар бит инде. Легендар урын минемчә. Бүгін монда Мидзәлләр қонаққа келділер.